Дәүләт йылышы 8-нче сакырылыш депутаттарының Мәскәүдә тәүге утырышы үтте. Партиялар алдында сакырылыш нинде яңа бурыстар куйды. Улар нисек тормышка ашырылыр? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсем Әйштанова. Программабызның кунагы Дәүләт йылышы Курултай депутаты Юнир Котлыгужин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Юнир Гальменович, бына депутаттарның ултырышынан һуң артынса Коммунисттар партия үзенең пленумын үткәрде. Был пленумда һез дә катнаштыгыз, нинде бурыстар, нинде максаттар каралды? Быел 2021 елдың 17-19 сентябрында Дәүләт Думаһына яңа депутаттар һайлап куйдык бит инде. Безнең республиканың барлыгы 15 депутат, шул исәптән КПРФтан үзебезнең депутатыбыз Александр Андреевич Ющенко һайланды. Шулай ук без кала советына, Өфе калаһының кала советына депутаттар һайлап куйдык. Безнең КПРФтан 3 кеше һайланды. Шулай итеп, быелгы мына шул политический моментлар үткәндән һуң инде безнең Россия Федерациясының Коммунисттар партиясының сираттагы пленумы булып үтте. Пленум алдынан безнең семинар совещание булды. Республика һәм өлкә комитетларының беренче секретарьлары менән йыелыш үткәреп, һәм 23 октябрьдә шәмбе көнде инде пленум булды. Ошы пленумда без ошы үткән һайлауларга анализ эшләп, алдагы безнең партияның алдындагы бурыстар турында һөйләшеп үттек. Әйтергә кирәк, бөтен Россия Федерациясе масштабында һайлаулар үтте. Кайдалар бик һәйбәт Һөҗүмтәләргә өлгәштеләр шулай. Һөҗүмтәләр яхшы булды һәм һайлау турындагы законнарны, кодексларны бозуга табан юл куелманы. Әмма ләкин ул бөтен урында ла шулай булманы. Шуның өчен безнең республика масштабында ла әзрәк катыршылар булды. Без ул катыршыларны урында әйтеп, шулай ук югары һайлау комиссияларына мөрәҗәгать иттек, судебный органнарга. 14,5% булгайны. 15-кә якын, 14,74%. Ул нисек баһалайһыгыз? Без ул процентка әйтәйек, ризаһызлык белдердек инде, чөнки ул ысыннан караганда түбәнрәк дип исәпләйбез. Чөнки безнең мына урындагы һайлау участкаларындагы информацияны йыеп караганда безнең проценттар күбрәк булырга тиеш иде. Бу өлкәлә әйтергә кирәк инде, безнең дә эшебездә җитешсезлекләр булды. Шуның аркасында без үзебезгә һәгымталар эшләйбез инде. Мына буласак, киләсәк үзебезнең республика комитеты пленумында. Ул инде бу анна шәмбе көнге үтә, шулай бит. 30 октябрьдә үткәрәбез. Бу пленумда инде программа бар. Мына ошо эшкә һөҗүмтәләргә һәгымта яһап, киләсәк вакытка үзебезнең бурыстарны билдәләп үтәсәк без. Без әйтергә теләйбез инде, мына ошондай коронавирус пандемия вакытында ла мына ошо һайлауларны үткәрү ул күп кенә сарыфтарга дусар ителергә туры килде. Но шулай булуга карамастан безнең законодательный органдар эшләргә тиеш бит инде. Шуның өчен ул без Дәүләт Думаһыла, Дәүләт йыелышыла без мына шул тормышта килеп туган условияларда, шартларда яраклаштырылган яңа закондар, яңа проектлар әзерләргә тиешбез. Шуның өчен без эшкә мөгаенда Дәүләт йылышы Курултайга буласак һайлауларга әзерләнәһегез хәзер. Без һәр вакыт эшкә әзербез. Шуның өчен без мына еңдәрне һызганып, тагын да яңа сезонга әзерләнә башлайбыз. Шулай ук әлеге вакытта мына безнең бу азнала бик матур байрам да буласак. Безнең Ленин комсомолының туган көнен үткәрәбез. Ул 29 октябрь көнде 103 ел тула. 103 ел туласак бит инде. Без уны
бөтен буласак кешеләрне ялеп итә алмайбыз. Шулай да без Владимир Ильич Ленинның йорт музеенда матур итеп бер сара әзерләйбез. Сара әзерләйһегез. Бына һезгә яшь шундай агзалары ылыгамы? Кабул итү буламы комсомол сафына? Комсомол сафына ла кабул итәбез. Шул ук вакытта безнең пионерлар бар. Үзебезнең балаларның балалары, ейән-ейәнсәрләр, улар кызыкканалар, улар безнең сараларда әүдем генә катнашалар. Улар менә бүген пионер булһа, иртәгә комсомол сафына керәләр бит инде. Менә шуны әйтергә кирәк, безнең хәзер яшьләр арасында бигрәк тә студентлар быел күп килделәр. Һайлау көндәрендә улар безнең белән бергәләп, менә шул һайлау комиссияларында тырышып кына эшләнделәр. Һәм шуларның арасыннан әле партияга керергә теләүчеләр гаризалар язалар. Без һәрбер район, кала комитетлары эргәһендә партия йыелышлары үткәреп, уларның гаризаларын карап, һәр беренә Кабул итәргә әзерһегез димәк. Индивидуаль рәвештә карап, уларның һәләтлегенә карап, һәм менә уларның теләген учитывать итеп, без уларны партияга алу мәсьәләләрен карайбыз. Нинди ул бүгенге комсомол? Ул ниндирәк максатлар куя, үзенә бурычлар куя? Без бuna беләбез, хәзер яшьләр ирекмәнлекте бик үз итә. Комсомол, һезнең бүгенге комсомолдар, улар ирекмән булып эшләйдәрме? Безнең комсомолистлар һәм шулай ук яшь коммунистлар ирекмәндәр булып эшләйдәр, эшләнеләр. Менә әле тагын ял көндәре игълан ителде бит инде 30 октябрьдән 7 ноябрьгә тиклем. Шулай ук без улар белән бергәләп, менә бигрәк тә эш ветерандары, безнең партия ветерандарын искә алып, уларга ярдәм кулын һузырга әзербез. Шулай ук безнең яшьләр, комсомолистлар, менә бу һайлау мәсьәләһеннән башка, ирекмәнлек эшеннән башка, без улар белән спорт өлкәһендә, үз эшмәкәр сәнгать өлкәһендә үзара үткәрәбез саралар, шунда улар бик яхшы гына катнашалар. Ягъни сәламәт тормышта пропагандалау яшьләр арасында. Сәламәт тормышты пропагандаларга кирәк. Менә әле без республика комитеты урта тирәһендә дип әйтәйек, без мини-футбол буенча үзебезнең команда бар. Без улар менән быел менә республика беренчелегендә катнашасакбыз. Әйткәндә, бuna комсомолдар кызык. Улар күбрәк кайһы авылдамы, әллә калалармы, кайһы тирәләрдә күбрәк улар? Улар кала тирәһендә күбрәк инде. Чөнки авыл ерендә яшьләр бик калмай бит инде, калгандары ла ул ситкә эшкә сыгып китеп, алар бик безнең эш менән бик кызыксына алмайдар. Без уйлайбыз инде авыл ерендә, бигрәк тә район үзәкләрендә улар бар безнең яшьләр. Biz уларны беләбез, күрәбез, улар белән эш итәргә һәр вакыт әзербез. Тагыла бер мөһим вакыйга ноябрь башында Октябрь революциясының 104 еллыгы. Бuna был тарихи сарага карата ниндидер саралар оештырыламы? Без Октябрь революциясының туган көнен 7 ноябрь көнде һәр вакыт үткәрәбез. Бұл сараларда біз Владимир Ильич Лениндің һәйкәлдәренә сәскәләр һалып, біз Октябрь революциясының һөҗүмтәләре турасында һөйләйбез. Менә ошо һөҗүмтәләрнең береһе Советтар Союзының барлыкка килүенә лә булышлык итте бит инде. Менә без 2022 елда СССРның барлыкка килүенең 100 еллыгын үткәрәсәкбез. Шуга без беләбез, что был Октябрь революцияһы безнең буынга, безгә тиклем һәм бездән һуң да яшьләргә бик яхшы һөҗүмтәләр бирде. Ул безнең тарихыбыз, ул тарихты безгә белергә кирәк, белү генә җитмәй, уны яшьләргә җиткерергә һәм менә ошо өлкәлә инде пропаганда эшен алып барабыз.
Һәм шулай итеп, бына шәмбе көндә пленар ултырыш була. Киләсәккә һеҙ пландар атлайһығыҙ кыҫҡаса гына. Ниндәй пландар булырға тейеш? Пландар нисек булырға тейеш инде? Без үҙебеҙҙең эште һәр бер район, ҡала кимәлендә генә түгел, ауылда, ҡалала, күп этажлы йорттарда кешеләр менән осрашып, уларҙың бәләләрен, һорауҙарын белеп, беҙгә мына шул күберәк халыҡ менән аралашып, уларҙың әйтәйек һорауҙарын тыңлап, ишетеп, уларҙы хәл итеүе өҫтөндә һәм уларҙың теләктәрен, мөрәжәғәттәрен беҙ мына республика кимәлендә, хөкүмәт кимәлендә еткерергә тейешбеҙ һәм уларҙы уртаға һалып, хәл итеү өҫтөндә эшләргә кәрәк дип уйлайым. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн, уңыштар теләйбеҙ һеҙгә эшегеҙҙә. Ҙур рәхмәт, һау булығыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Дәүләт Йылышы ҡоролтай депутаты Юнир Ҡотлоғужин булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.